Hürmetli dostlar, geografiya dərsi birəm hələ əzrək sizgə. Kartada Rəsəy bizning mənə şulay күренә. Şabıb barğan atqa şatasızmı? Иң зур ил бит biz dostlar. Әлі Советлар Союзындан инде зур иде. Хәзердә шуңа бүтән илләр, чит илләр көннәшәйн Рәсәйгә, урыны күп дип. Шабып барган атка шаган 8 федеральный округ бездә барлыгы. Иң зур федеральный округ ул достlar Дальневосточный федеральный округ. Атның башы, алга аягы, гәүдәсе. Анда бер тапкырда булган юк минем. Владивостокта үткәрелде федеральный Сабантуй. Татарлар милләттәшләребез яши анда. Шуннан китә Сибирский федеральный округ достlar. Анда инде Сибиргә килгәндә бүтән милләтләр әйтәм бит, бүтән чит илләр көннәшә инде Сибир бездә булганга, бүтән байлык шунда бит инде. Американецларның ишеткәнегез бардыр инде. Сайберия дип инде, Russian дип теге. Сибирский федеральный округны күрсәтегез әле. Ул үздә булай ничектер үзенә кызыктырып тора менә чит илләрне, күрәсезме? Теге без картада ук күрсәтеп торабыз, берсенә дә бирмибез. Безнеке. Шуннан китә достар Уральский федеральный округ. Екатеринбург, Челәбе. Ул якларда да йөрибез. Аннан китә Северо-Западный федеральный округ. Атның арткы ягының өсте. Калининград анда белеп торасыз. Иң бәләкәй достар федеральный округ. Ул атның арткы аягы. Ана Северо-Кавказский, күрәсезме? Северо-Кавказский федеральный округ. Иң кайнар халык анда яши. Атның арткы аягының боты ул Южный федеральный округ. Без достар, Татарстан, Башкортстан атның айгыр икәнен исбатлыйбыз. Приволжский федеральный округ. Шаккатасың. Мәскәү бит инде урта бер өлештә булырга тиеш. Центральный федеральный округ булгач. Мәскәү безнең атның иң кадерле урынында. Все логично. Ат нәрсә ашый, бүтән әйбер шунда китә. Центральный федеральный округ безнең. Шуның өчен Федор Тютчев язгандыр инде. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней особенная стать. В Россию можно только верить дип. Ашанабыз инде, иң мөһиме тыныч булсын дөньябыз, илебез, сугышлар булмасын.